яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Февраль айы ахырына якынлаша. Димәк, карлы, буранлы көннәргә бай булган кышны озатабыз. Бүген шулай ук хит-парадка да нәтиҗәләр ясыйбыз, дуслар. Әмма бераз соңрак. Ә хәзергә кызыклы яңалыклар тыңлап, матур клиплар белән хузурланырга тәкъдим итәм. Лайыклы хит тапшыруында кунакта татар эстрадасының танылган җырчысы Рамил Хайретдинов. Сәлам, Рамил. Сәлам, Эльвира. Ничек кәефләр? Аллага шөкер, барсы да әйбәт. Сине күргәч, кәефләр тагын да күтәрелде. Мин бик шатмын. Менә карап торам да, син шундый матурланып, каралып кайткансың. Дубайда ял иттегез бугай бит. Әйе, Аллага шөкер, гаиләбез белән дүртәүләшеп, шулай матур итеп, ял итеп кайттык. Кешеләр җыеп, туплап кайттык. Аллага шөкер, барсы да әйбәт. Рамил, менә бу ял нәрсәсе белән истә калды? Шул менә дүртәү барыбыз белән истә калган дип уйлыйм инде мин. Чөнки без узган елны икәүгә барган идек Рамилә белән. Быел инде шул ук отельга махсус балалар белән барасыбыз килде. Чөнки үзебезгә бик ошады. Балаларыбызны да шатландырып, сөендереп, бигрәк тә кызыбыз Әминәгә 9 февраль көнне 10 яшь тулды, юбилей. Шуңа күрә юбилейны нәкъ менә шунда гарәп эмирлегендә үткәрәсебез килде. Аллага шөкер, үткәрдек. Ошаттымысың инде балаларга, ошадымы шител, диңгез, Бик кат кояш? Бик кат ошады. Рәхәтләнеп, кызынып, матурайып, ашап, ял итеп кайттыгыз. Тагын бер барасы килә бетләрмез? Һәр вакыт барасы килә инде. Андый җирләргә барган насыйп булса. Сез булай да еш йөрисез инде шителгә. Тырышабыз, җай булганда бу. Тырышабыз. Инде хәзер авылга кайтасы киләдер инде. Егемен Алла бирсә, бу атнаны Алла кайтырга исәп, Алла бирсә, сагындырды, мунчалар кирип, әби-бабайларны күреп, Алла бирсә шулай. Менә сезнең Instagramны карыйм да, әйме бик еш кайтасыз бит инде авылга. Сезнең гаиләдә бөтен кеше дә җырлый шикелле. Шул хәтле күңелле ял итәсез сез. Шулай Аллага шөкер, шундый җыр күңелле кешеләр һәр вакыт позитивта, гел шундый булырга тырышалар. Аллага шөкер, ул теге ясалма гына түгел, ул теге камерда гына түгел, ул менә интернетка безнең чыгара торган, бигрәк тә Рамиләнең чыгара торган видеолары, ул инде чын барлык. Шын шулай, аны инде теге кемдә булса иле мин үзем, максат теге төшереп алам, яки берәр кеше кырыйдан гына төшереп ала да, шуны инде без аннан куябыз. Әнисе бик матур җырлый дип беләм мин аны. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Субханалла. Бер көнне Рамилә сәхнә киемнәрегезне бушлай бирәм, сатып бирәм дип шундыйрак игълан урнаштырган Instagramда. Сез елга ничә костюм тиктерәсез? Елга бер 4-5 костюм тиктерәбез дип уйлыйм инде мин. Шул бер квартал сайын берәр костюм, берәр зур концерт булса инде, анда махсус тиктерәбез инде Алла бирсә, берәр мотор съемка булса, шулай тиктерәбез, берәр музыкаль премия булса, һәр вакыт тиктергә тырышабыз, чөнки менә бер үк киемне мәсәлән кигәндә, хәтта мәсәлән 1-2 ай бер үк киемне кисәң, халык әйтә, сезнең башка киемегез юкмы дип, менә әле бит 2 ай элек кенә мәсәлән тиктердең. Өр-яңа киемне. Без бит инде аны теге төрле чараларда, шулык банкетларда, туйларда, юбилейда чыгыш ясаганда, халыкны һәр вакыт ничектер сөендереп торырга кирәк, шатландырып торырга кирәк. Халыкка гел яңалык кирәк, бигрәк тә безнең татар халкы ул инде күз белән ярата бит, карап ярата, матурлык ярата. Шуңа күрә һәр вакыт төрле стильдә инде без тырышабыз. Сер итеп кенә әйтәләр, Рамил, бер костюмның бәясе ничә сум тора? Бер костюмның бәясе арзан түгел, бик кыйммәт, 50 мең тирәсе чыга. Бу синең образ. Яки икебезнеке? Кай вакыт Рамиләнең образы гына шулай чыга, кай вакыт икебезнеке дә. Төрлечә була. Бәясе бар икән? Бар. Арзан түгел. Рамил, якын арада тамашачыларыгызны нинди сюрпризлар көтә? Менә Алла бирсә, алда бик тә зарыгып көтәбез. Мәйдан каналы белән берлектә төшерелгән съемка. Бәхетебез бикле ятмасын җырына, Алла бирсә, шул җырны бик тә зарыгып көтәбез һәм Алла бирсә тиздән инде март айларында булыр дип өметләнәбез. Бөтен Мәйдан каналын, безнең иң яраткан каналыбызны караучы, иң яраткан тамашачыларыбыз Алла бирсә, ул съемканы, ул җырны ишетеп күрә алачаклар. Без бит һәр вакыт әйтәбез, Мәйдан каналын карагыз, Мәйдан каналын карасагыз, безне күрерсез дип. Һәм дөрес әйтәсең дә. Рамил, хәзер сиңа музыка темасына берничә сорау бирәм. Әйдәгез. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Син әзерме? Киттекме? Беренче сорау. Син сазыңны уйнадың җырын кем язган? 2 вариант. Хәсән Туфан яки Нақый Исәнбәт. Икенче вариант булсын. Нақый Исәнбәт. Әйе. Дөрес. Икенче сорау. Вальс короле ул
Иоганн Штраус яки Михаил Глинка? Штраус булырга тиеш. Дөрес. Өченче сорау. Мирсәет Сыңгатуллин кайсы районда туган? Кайсы районда туган икән? Мишер ул. Мишәр. Мишәр булсан, бәлки Нарлаттыр. Юк. Әлки районы. Әлки. Әйе. Ну, алар күрше районнар. Шул тирәнде. Әйе. Бөтен дөнья җыр җырлау көне кайчан бәйрәм ителә? 17 октябрь яки 17 август? Бөтен дөнья җыр җырлау көне. Әйе. Булсын август. Август түгел инде, октябрь. 17 октябрьдә. Һәм җиңел сорау, шәфкать туташы җырын кем башкара? Шәфкать туташы җырын банкетларда гадәттә башкара Рамил Хайретдинов, әмма ләкин ул инде Салават Фатхетдинов җыры. Әйе, афәрин. Дөрес. Рәхмәт, Рамил, кызыклы әңгәмәң өчен, җавапларың өчен. Сиңа белән саубуллашабыз. Сиңа бик зур рәхмәт, шакырып калыгыз. Килербез Алла бирсә, һәм дә инде һәр вакыт Мәйдан каналы белән бергәлектә эшләргә насыйп булсын. Sihirledi sirli gözleri, Kulağımda işitiler nazlı sözlerin. min bəxtli senin bilen birge çağında. Ömürlükə bulşu yanımda. İkəv durmuş yuvarından arası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. İkəv durmuş yuvarından arası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. Senin yanda güngülkeyim məhəbbət sizə. Yüreğim, seni yetiver. Bir kolunu əydə canım atlı gel birgə. Minim günə söygən yarım bulşuğay mergə. İkəv durmuş yuvarından arası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. İkəv durmuş yuvarından arası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. İkəv durmuş yuvarından arası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. İkəv durmuş yuvarından arası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. Ömürlükə yarımı bulup alası irek. Alası irek. Лайыклы хитның кунагы эстраданың танылган артисты Азат Фазлыев.
Selam Azat. Selam, selam. Hürmetli televizyon qarawçılar. Keyifler eybetmi? Benim yok, her vakit yaxşı. Көрем, sizin biteli bu atnada gaylada tuğan gün bulubuzda evet. Aslında tuğan günü buldu. Ya söyleyin de nişik ötkerdiniz, nerseler bula gittiniz, nişik uzdu beyrim. Ha, tuğan günü kelgende indi, tuğan günü nişik bulsun. Min şahsen özüm tuğan günü yaratmam, tuğan günü beyremin. Aslında şuna göre ol. Big beyremi testi gelmedi. Onda beyremden şuna göre biz üydegine, bağlar bilen üzü işegine, temli rizikler pişirip, şunday bir jıl atmosferda uzdurduk tuğan günü. Buleklere kelgende indi. Buleklerde ular elbette şişekler bile gittiler. Ben bu yıl şişek bile gitmedim. Bu misyonu ularıma tapşırdım. Kızıma tapşırdım. O tege en iyisini birine bağış. Kızına da şişek biremiz. Çünkü videolarımızın bitinde üzeri şişek. Şu an kalıp şişeklerge şişek bulek bular ateş. Eminen indi. Anın şunda hıyalı var idi. İde motor pasudularını. Motor soğut sabah diye ettim indi. Şu soğut sabah bile gittim. Kolgan bir anın var. Bütün nersesi de var, nerse bula Bütün getirgen nersesi de var. Samganın min var. Şu kadar bütün buletler var. Yara, subhanallah bir gayvet bulak. Hatın kızga kirekli bulak. Kirekli bulaklar atıyor. Eyi. Mene aytdım biteli uy tabın artında ötkerdiği gibi. Emne beyrem tabını nindi rizik bizi sizin mene gaylagizde özünüzün. Biz ikimiz de yaratabız. Kos pişirganı suda tutup tuzlu suda birer 24 saat eybit. Ondan sonra yemişler bilen ilerleme şunu temin etip, gerçekçiler bilen sılap, şunu temin etip aşırı yaratabız. Azat küpten tügül Alsun'un üzengine Türkiye'ye jiberdin. Bine bir üzün 3 bala bilen kaldın. Nişik buldu? Ağır buldu mu? Onu zorlap aytır, olmayın bir üzüngüne kaldın deyip, şu bir sutkaga tüzdüm ben. Ondan sonra benim sport bilen kelip çıktı. Döşçü eviyim, yaratkan eviyim, Fevziye. Kiyevini kaldır, olmayı bulayğına deyip. O balalar bilen köprek buldu. Tüneyindi kız bilen min. Birge yıklı bizim bir ümede evet. O bizden kötü başlamay. Olay жылыктырган түгел, күстие көрмәсен. Булай, birinci tapqır. Dibetsin yağışılmaz. Asıl men sizden birinci tapqır çıkıp git şetilge. Bir şılıp küttün. Sağındım. Sağındım. Şınap da sağındıran çıktır. Başta birinci, ikinci gün sezilmey. Çıktır eli ol dayırgan kebek. Meşakkatler bilen. Ondan sonra indi, xатын qızның şu bir sutka mena жетті. İydagi xатын qızның işin bildirge evet. Malalar birini sesleri aşırıga kız tiginden işleşip başladı. 2 saat jiyinip çıkıp gittik biz uramga kızı bilen. 2 saat domin şalvar kiyem, ul oqıra başlay. Ona kidirtesi var, ondan sonra başka işin işlep koya evet. Ne şunday bir şuna göre xатын qızlarganda Malatsi sabırlık sizge. Xuday bergen insan. Alsun'un qadrini bilgensin indi dibege. Ayı. Bunu qadrini bilir için bir gün kalıp olar bilen ide kalıp olara gerek. Azat, mene siz tənqidke en еш duşar bulgan artistlar arasında. Şoy bitini, kilişesin mi? Bilmeyeyim, öyle küzetip barağım bulsam, hazır bir küzetmeyim de, belki iyileşkenmindir de, degeyter biteli dik tırgan atını kamşılamıyorlar. Mene atta barğanda gana, atını kamçılaylar, na demeytiler, evet şuna göre men anday birge ihtibar imsin de bu. Şulay da, mene көңіліңе тисем, ne işleysin, öpkeletseler. Көңіліңе тисем, men bir dürüstlükni özüm bilem. Eğer yalğışlığım olsa, Xuday qarşısında özüm cevap berem. Lakin tege yalğışlık bar deb ayta almayım. Tege özü biz bilgençe işlep barabız. Tege bizge özümüzün işin istradaga isimiz qadrli, barsa qadrli. Şuna göre biz ijat etebez. En yaxşı şey bir alga qarab, oňa sulga urulmyşy baru. Maşina rulda barganda da oňa sulga qarab barsaň, bayadır kilip berilesin. Şuna göre kilip berilmesi için alga qarab barabız. Dürüst fikir. Azat, hazır biz bilet suraştıruğa kelip jetdik. Men bergen sorawlarga tez arada javob berge kerek. Gittik mi? Gittik mi hazır? Birinci soraw, Piyanistlar kuni qachon bayram etiladi? 8-may yoki 8 noyabr? Men bit piyanist. Qo'yam bilmayadi. Ayta 8 noyabr olsun. Dürüst, 8 noyabr. Ey. Qiyiq atib turib tegdirding. Kelasi soraw, 3 jirchidan turgan turkum nechig atala? Trio. Mana bilasan endi, oddiy so'rov bo'ldi, evet. Fortepianoda necha oq ham qora klavish bor? 88 yoki 78? Fortepianoda necha oq ham qora klavish bor? Sanab bilsam. Vaqtimiz tor. 88. Dürüst.
Dürüst buldu. Sara Sadıkova qayda tuğan? Qaysı şəhərdə? Qozunda. Dürüst. Ayrıl... Buziyada var. Hə? Buziyada var. Әйе, шулай. Айрылмак җырын кем язган? Фәнисия ролен яки Гөлшат Зайнашева? Gülşah Zeynəşov deyiləm. Дөрес. Җавапларың өчен бик зур рәхмәт сиңа Азат. Сине күрергә шат идек. Elvira Müziğizə big zor rəhmət. Meydan kanalına big zor rəhmət. Rəhmət şuşu motor tapşırığa. Gül şaqırıb turasız. Xeyir vaqt şulay ayrılmış, dost bulub görüşüb turğan nasib olsun. Саубулашабыз һәм клипка күчәбез. Yazmışıma bir de Xuday seni Яшьлек soğmağından uzğanda Yaratığım keşi orta bara Mыңlı jırım tağda suzğanda Yazlar bulur geride günelime Nazın bilem Mine qarattın Mınsı gözlerine min aşıqman Seni gözlerini yarattım Yazlar bulur geride günelime Nazın bilem Mine qarattın Mınsı gözlerine min aşıqman Seni gözlerini yarattım İnleri biz bulsun bizge terek Yılları biz bulsun gel urtak Жеміс ағашыбы шәшек қоймас Тегізлікте ғымыр біз бұлсақ Язлар болыр кереді күнеліме Назым білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сірлі көзлеріңді яраттым Язлар болыр кереді күнеліме Назым білән meni qarattın Mınsı gözlerine men aşığımın Seni gözlerini yarattım Yazmışıma rəhmətlimin bugün Бәхет күтім келер күнде де Біздің сүйі мәңгі янып тұрсын Аяқтысы болып түнләді Yazlar болып кердің күңеліме Назың білән мені қараттың Мыңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сірлі көзлеріңді яраттым Yazlar болып кердің күңеліме Назың білән мені қараттың Мыңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сірлі көзлеріңді яраттым Мыңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сірлі көзлеріңді яраттым Бахларның уллары ватанны саклаучылар көне уңайыннан урамда солдат кармалайы ясаган. Рәвешендә китергәннәр, башында пилотка, күкрәгендә Георгий тасмасы, коралы да бар. Солдат янында басып торучы Камил Бах баянда хәрби көй уйный. Мондый батыр һәм уңган егетләр булганда илләребез тыныч булыр, Аллаһ боерса.
quyosh bota, seni o'ylab ol tong ota. Sen de meni yaratasan, men de seni yarataman, yarataman. Bir-birimizni yaratamiz, lekin kishi anglamay. Yana silasin, menga seni yaratirga yaramay. Bunisi ayta yaramaydi, tegisi ayta yaramaydi, yaramay. Do'stlar ayta yaramaydi, dushman ayta yaramaydi, yaramay. Bir-birimizni yaratamiz, lekin kishi anglamay. Yana silasin, menga seni yaratirga yaramay. Yana silasin qorqira, yana silasin yashirak, yaramay. Bir-birimizni yaratamiz, senga menga jon atamiz, yaramay. Ay mahabbat davom eta, yaramayga qaramay. Bir-birimizni prosta o'lib yaratamiz, bir negada qaramay. Seni o'ylab quyosh bota, seni o'ylab ol tong ota. Sen de meni yaratasan, men de seni yarataman, yarataman. Bir-birimizni yaratamiz, lekin kishi anglamay. Yana silasin, menga seni yaratirga yaramay. Yaramayga qaramay, yaratmisha yaramay. Илсаф 30 ел бойы сахна тоту серләрен әйтте. Бар яктан актив булырга, иҗат итәргә, заманага яраклашырга, тамашачы күңеленә хуш килердәй җырлар яздырырга кирәк ди ул. Казанда 7-8 көн рәттән концерт куйган популяр чакларым бар иде. Ләкин еллар буе эстраданың биек баскычында тору мөмкин түгел диде Илсаф. Güye bizmen yak-yağında kese, tigiz tügül alar tikher şak yeneşe. Bәхет кесесіне істесең бір тамшы, сағыш кеселері шайпалып түгіле. Өлши алсам әгер бизменлерні табып, кеселерге тигіз алар идім алып. Бір яғына бәхет, бір яғына шатылық, bir yağına ömür, bir yağına sağlık. Bulmaz idi anda sağış gem yalğızlık. Bulmaz idi kaygı, bulmaz idi kartlık.
Beşik bu tırmışta yazmış kesesine salıp şatlıkına Kadayğına bile Ayşan kese tuğla Bizmen tigezlege üze bizden tıra Gülşi alsan eğer bizmenlerini tabıp Keselerge tige salar idim alıp Bir yağına bəxit, bir yağına şatlık Bir yağına ömür, bir yağına sağlık Bulmaz idi o anda sağış hem yalğızlık Bulmaz idi kaygı, bulmaz idi kartlık Gülşi alsan eğer bizmenlerini tabıp Keselerge tige salar idim alıp Bir yağına bəxit, bir yağına şatlık Bir yağına ömür, bir yağına sağlık Bulmaz idi o anda sağış gem yalğızlık Bulmaz idi kaygı, bulmaz idi kartlık Gülnaz Gafurova үзенең сәхифәсендә һәрвакыт файдалы киңәшләр белән уртаклаша. Мәсәлән, Гөлназ өйдәге гөлләргә перекис салырга кирәк ди. Беренчедән, ул зыянлы бактерияларны юк итә. Икенчедән, гөлләр тизрәк чәчәк ата башлый ди Гөлназ. Перекисны 4-5 көнгә бер тапкыр салырга кирәк. 1 литр суга берничә тамчы җитә диде Гөлназ. Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында Үз милләте саклансын һәрбер татар җанында Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында Үз милләте саклансын һәрбер татар җанында Туган иле якыныдыр җирдә һәркемгә Туган теле газиздер һәрбер күңелгә Күп гасырлы тарихлы Татарстаным Болгар иле дәвамы минем ватаным Күп гасырлы тарихлы Татарстаным Болгар иле дәвамы минем ватаным Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында Үз милләте саклансын һәрбер татар җанында Туган җирем, ватаным, гел тынычлык ягында Үз
бераз имиджын үзгәртергә булган. Әмма ике вариант арасыннан сайлый алмагач, Instagram дусларына мөрәҗәгать иткән. Чолка кистеримме, әллә чәч төсен аксылга үзгәртимме дип сорый Эльвина. Ә сез ничек уйлыйсыз, дуслар? Миңа калса матур кешегә бар да килешә. Китеп барам телгәләнгән жанны, Төзәткәләп каурый канаты, Гомер буе яратырмын диде, Яратмадың ахырысын атты. Китеп барам синнән, Карамыйча артка борылып, Ялгызларның ярсыз яшәвенә, Гаепле бит иле горурлы. Китеп барам нигә яннарыңа, Чакырмыйсың икән кабаттан. Булыр микән дөнья йөзләрендә Сине миндәй шашып яраткан. Китеп барам синнән, Карамыйча артка борылып, Ялгызларның ярсыз яшәвенә, Гаепле бит иле горурлы. Китеп барам, ә син туктат мине ялгыш адымнан. Аңла шуны тик без генә түгел, Тормыш сукмаганда абынга. Китеп барам синнән, Карамыйча артка борылып, Ялгызларның ярсыз яшәвенә, Гаепле бит иле горурлы. Китеп барам синнән, Карамыйча артка борылып, Ялгызларның ярсыз яшәвенә, Гаепле бит иле горурлы. Ялгызларның ярсыз яшәвенә, Гаепле бит иле горурлы.
Azaliya Valiyeva kibitlerde yererge yarattuğunu aytdı. Qaysı güzel zat yaratmaydı yani. Min de shoppingni ulip kitip yaratam. Bir günü boyu kibitlerde yerdim diye Azaliya. Eğer seni yaratуларын tileysin iken, özüne ihtibarını, vaqtni hem akşanı kızganma dijirşim. Әлігі sözler bilen 100% kilişem. Yaratam seni yazmış Bulgan için türlü düslerden Bäxetli tik bularga Diyiştir her kim bu jirde Ömer berau Tuğup dursun al sultanlar Yazları, güzleri Kuandırsın köngüllerini Ömer berau Tuğup dursun al sultanlar Yazları, güzleri Kuandırsın köngüllerini Bulgan dostlarım Yakınlarsız bulmay tuğansız Bäxetli bu yazmışqa Rahmetli min Hudayıma Ömer berau Tuğup dursun al sultanlar Yazları, güzleri Kuandırsın köngüllerini Ömer berau Tuğup dursun al sultanlar Yazları, güzleri Kuandırsın köngüllerini Ömer berau Tuğup dursun al sultanlar Yazları, güzleri Kuandırsın köngüllerini Ярты эстрада өй салып биtirdi буга инде. Җырчы Ирина Сайфуллина гаиләсе дә үз йортлары белән яши икән. Агачтан өй салдык. Гомумән агач белән бәйле бар нәрсәне дә яратам ди Ирина. Шулай булмый ни? Без бит барыбыз да авыл балалары. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач, тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Шишмә буе таллары, талларның шаулаулары, сандугачның сайрап-сайрап диң ярын сайлаулары. Шишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора
келген. Синдір ул бәгір кәйемні тілім-тілімлеп тілген. Шишмә буйы тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дейіп ашқынып тұра йөрәк. Шишмә буйы тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дейіп ашқынып тұра йөрәк. Шишмә буйы тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дейіп ашқынып тұра йөрәк. Шишмә буйы тал тирәк, тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дейіп ашқынып тұра йөрәк. Ашқынып тұра йөрәк. Ашқынып тұра йөрәк. Эльмира Нагыймова 3 ел дәвамында кірфекләрен үстергәннән соң хәзер үзенең кірфекләре белән йөри башлаган. Үземнеке дә бик әйбәт икән ди җырчы. Аның сүзләрен Instagram дуслары да хуплаган. Менә ичмасам чын табигый матурлык. Күзләрең дә ачылып киткән дип язганнар Эльмирага. Qorаңғы бөлмәне оятын салмады, сүйем деп әйтерге юк сүзләр қалмады. Бирергә яктылык шәм уты тырыша, сүрелгән хисләрне кабызмас ялгыша. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышының той, сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын көңілді біздің соңғы бию. Қолыңны билеме қой, жаласын солышның той, сүнді көгімді матур татлы сүйу. Қалсын көңілді біздің соңғы бию. Сайлады яшірек, сүйерге ятлармы, сен яратқан гүлнің исемін ятлармы. Bir миңа 5 минут ашықмый қарарға, хәтерде күзләрің мәңгіге сақларға. Қолыңны иңеме қой, жылысын сулашның тай, сүнді көгімде матур татлы зүйі. Қалсын көңілді біздің соңғы бию. Қолыңны иңеме қой, жылысын сулашның тай, сүнді көгімде матур татлы зүйі. Қалсын көңілді біздің соңғы бию. Сүнді көгінде матур татлы сүйі, қалсын көңілді біздің соңғы бию. Қолыңны билеме қой, жылысын солышның тай, сүнді көгінде матур татлы сүйі, қалсын көңілді біздің соңғы бию. Солышның тай, сүнді көгімді матур татлы сүйі.
Латвияда туып үскән, бүгінгі күндә Америкада яшәүче Лилияна Газизованың җырчы булуында остазы Венера Ганиеваның роле зур икән. Венера Ахатовны Казанга килергә, биредә белем алырга киңәш итте. Дөрес итеп җырларга өйрәтте, гел канатландырып торды. Ул язмышын бүләге. Укучылары да аңа яратып, безнең әни дип әйтә, диде Лилияна. Караттың бары тик үзеңә. Яшьлегем булдымы, исәрлек шулдармы, ышандым һәр әйткән сүзеңә. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Өйерелде дөнья, мәхәббәт өйермә, оныттым мен кемнең сүзләрен. Хисләрем саф иде, биекләргә чөйде, бәхеткә син генә түзмәдең. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Әйләнә башларым, карала кашларың, башкаларны сөеп назладың. Син бетмәс сагышым, яралы язмышым, акышлар сөю язмадың. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Каен җиләк төшкән, өзелеп җиргә төшкән, көтәлер кебек ул да сине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Кайтырсың бер вакыт, сәбәпләрен табып, табамассың бары тик мине. Табамассың бары тик мине. Барлык клипларны да карадык, шулай булгач, җиңүчене игълан итәр вакыт килеп тә җитте. Дуслар, сезнең тавышлар ярдәме белән лаеклы хитның февраль айы җиңүчесе исеменә Лилияна Газизованың Каен җиләк җыры ия булды. Лилиянаны чын күңелдән котлыйбыз, алга таба да уңышлар телибез. Әмин тапшыруның мөхәррире Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Мәйдан каналы белән бергә булыгыз.